Татар телләрендә безнең 41 укучы катнашты, аның инде егермесе призер булып кайтты. Татар әдәбиятына безнең 17 укучы катнашты, шушы укучыларның бер җиңүче һәм алтысы призер. Җәмгыять белеменнән безнең 14 укучы катнашты, бу Всерос иде инде, бер призер. Тарих фәненнән сигез укучы катнашты, төбәк арада бер призер, республикада ике призер. Экология фәнендә безнең катнашучы, кызганычка каршы, булмады. Татар теле рус мәктәпләрендә бездән инде ике бала катнашты. Мари мәктәбеннән, ләкин безнең инде уңышларыбыз булмады. Татар әдәбияты рус мәктәпләрендә бу олимпиада безнең катнашучы булмады. Математикада инде Всерос дүрт укучы катнашты, ләкин инде безнең монда нәтиҗәләр булмады. ОБЖ җиденче, сигезенче классларда барырга тиешле бала безнең монда бармады. Нәрсә беләндер сәбәпле чыгып, укытучысы җибәрмәде дип әйттеләр инде моны. Һәм инде Тәләкидән булган бала безнең бу авыру сәбәптән калды. Анысының справкасы бар. Географиядән өч укучы катнашты. Республикада безнең бер призерыбыз бар. Физик культура Всероста безнең инде тугызынчы, унберенче класслар рейтингында сигез укучыбыз катнашкан иде. Дүрт призер урыныбыз бар. Математика фәннәрендә инде безнең дүртенче, җиденче класс бу республиканыкы. 13 бала катнашты. Нәтиҗәләре бүген кичкә билгеле була дип әйттеләр. МХК фәненнән безнең инде алты укучыбыз катнашты. Ике укучыбыз җиңүче, бер укучыбыз безнең призер һәм республикада бер призер укучыбыз бар. Рус теле для национальных школ дип атала инде, республика этабы безнең бер укучыбыз җиңүче һәм 11 укучы призер, 29 укучы катнашкан иде. Рус әдәбиятендә для национальных школ 25 бала катнашкан иде, 11 укучы безнең республикабызда призер булып кайттылар. Инглиз телендә инде тугызынчы, унберенче класслар безнең всерос бер укучы барды һәм ул безнең җиңүче булып кайтты. Хәзерге вакытта безнең геология һәм технология фәннәреннән олимпиадалар бара. Аларның нәтиҗәләре иртәгә билгеле була. Бүгенге көндә безнең 284 укучы олимпиадаларда катнашты. Всероста безнең биш җиңүчебез бар һәм 16 призерыбыз бар. Республикада безнең өч җиңүче бар, 68 призер бар, барлыгы 71 урын бар. Һәм Олимпка юк инде безнең җиңүчеләр икәү иде һәм призерлар җидеү иде, барлыгы тугыз. Бүгенге көндә безнең 104 урыныбыз бар. Узган ел бүгенге көндә безнең 92 булган. 12 Всерос булган, 63 республика, тагын бер сайт аңлатса, 17 Путь к Олимпу. Безнең Всероста күпме булды? Беренче бергә, итого. Гимназия. 21. 21 былтыр. Былтыр 12 булган шушы менә шушы предметларны кертеп. Ә безнең Һәм бу бөтен предметлар еллыкта, әйе. Безнең монда хәзер минем нәрсәсе калды, 92 геологиядән бер урыныбыз булган былтыр. Аныкы әле монда кермәде, билгеле түгел әле. Галимуллин Нияз ул бүгенге көндә дә олимпиада. Гимназия санын үтәде. Гимназия 60-ка чыкты. 60-ка чыкса, 500 мең премия бирәм дигән, менә бирәсе була инде. Әйбәт, молодцы, гимназияләрнең опять яннардан өлгермәделәр, и даже сыйфатлырак та итеп башкарып чыктылар. 15 төбәкарада призлы ниләр, җиңүче урын алу, ничә бала белән отдать надо должное. Так. Беренче мәктәп узган ел бу көнгә тугыз урыны булган. Хәзер дә тугыз аларның. Былтыр аларның республикада алты урыны булган, Путь-Калинкада өчәү. Быел инде икесе төбәкара, республика бишәү һәм ике Путь-Калинка. Значит, динамика синең шул нидә генә, регионда гына, пока ике регион әйбәт ансы, ну, Узган ел дәрәҗәсендә булуын әйбәт кенә. Ничә белән бетерде безнең узган ел беренче мәктәп? Ничә? Уникеме? Уникеме? Унике. 12. Беренче мәктәп 12, икенче мәктәп 13 иде. Көндә 19 урыны бар, узган ел бүгенге көндә 11 урыны булган. Төбәкарада былтыр булмаган, быел дүрт күрсәткечне бирдек инде. Республикада былтыр тугыз булган, быел 15 һәм Кузкалинкада былтыр ике булган, быел 11. Так, әйбәт динамикасы бар, ну. Морозов шул мәктәбе инде тегесенә әйткән идем, аның шул Морозов белән ике урыны бар, былтыр икәү, быел икәү. Киров мәктәбе менә яхшы күрсәткечләргә иреште. Былтыр бит менә аның урыннары булмаган, быел менә аның биш урыны бар. Татарстан тарихыннан өчәү һәм урыс теленнән икәү, менә барлыгы биш урын белән бик яхшы күрсәткеч. Аның хәзер тәмен татыгач. Һәм нәрсә Моннан чыгып кирәкме инде? Нәрсә әйтәсем килә, безнең инде менә мәктәп директорларына кызыксынган мәктәп директорлары Кучыныкы бар, Фагыш Сәяфовна эзләгәнә торган. Кировныкы бар инде. Әнә Кировы Һәм Марый. Аннан Ваславый бар. Анысы инде көне-төне шалтыратып, бу бала чирләде, чирләгәне, нәрсә эшлибез дип китә торган, борчый торган. Киров мәктәбебездә бар, усилить придется, база материалыбыз булачак. Көчләтергә кирәк була. Молодцы менә, мондый биш урын алгач, әйбәт, әйбәт кирәк. Киләсе елга тагы да күбрәк булыр алла бирсә. Бер тәмен татыгач, сезнең балалар ишү дә әзрәк китәр бит, шуңа күрә әйбәт, әйбәт. Так, әйе. Такталачык мәктәбен узганда әйткән идек, физик культура буенча аның бер урыны бар. Шулай ук яхшы күрсәткеч, былтыр берү дә булмаган. Һәм Пучы мәктәбе узган ел аның алты урыны булган, быел бишәү, татар теленнән өчәү, әдәбияттан берәү. Аның бүгенге көндә геологиядә ни бар, Сагбетдинова Роза да бар, өметләнәбез, ныклап әзерләндерегез әйтте укучылар. Кемнеке? Кировныкы. Пучыныкы кайда? Ә Пучыныкы технологиядә Вахитова Зәринә. Алайса киләсендә беләбез инде кайсы. Кайсы җиңә. Кайсы җиңә. Так, әйе. Һәм бүгенге көнгә фән олимпиадаларының нәтиҗәләре менә безнең общий копейка инде һәм әйткәнемчә 101 урынны шушы мәктәптә Сәфәр синең берәү дә булмады, да? Нәмә эшләр? А? Җил укучы барган я, алай Безнең инде чирләүчеләр бик күп булды. Сәфәр мәктәбе һәм Сукно мәктәбеннән бик күп чирләрләр инде. Пилан кая синеке? А? Узган елда шулай булган. Безнең информатика фәне нык аксаеп инде, ансын сез үзегез дә беләсез, дип әйтеп тә информатика мәсьәләсе. Быел безнең химия, физикалар булмады. Гарәп теленнән ярар. Ансы аның ярар яз киләме, аны безнең чиста, юк, чиста татарлардан булгач, безнең гарәпчә укыган кешеләр дә бик күп менә. Барыбер бар бит шундый семьялар, гарәпчәне балаларына укыткан кешеләр бар. Язма ниләрдә, дәшләр алар күп катнашалар. Ну, олимпиадага инде, бәлки алар белми дә калгандыр шушындый олимпиада барлыгында. Инглиз теле 4-8 класслар арасында менә безнең анда барган балалардан өметле бала икенче мәктәпнеке генә булды. Урынга чыгардан теге бер 10-12 балдан гына калды ул безнең Макарова Марьям дигән кыз 4 класс баласы. Аны югалтмаска кирәк, әтиләр безнең инде гел артта. Кайсы бер олимпиада безнең 6 балл гына җыеп кайтучы укучыларыбыз да бар. Астрономия фәненә баручылар юк, экологиягә баручылар юк. Хотя безнең бу фәннәрнең укытучылары бар һәм һәр мәктәптә бу фәннәр укытыла. ОБЖ фәне белән менә олимпиада барышына да иң авыры ОБЖлар белән булган иде. Ир-атлар инде бер-берсен шул хәтле пычратып, ансы шундый-мондый дип йөргәннәр иде. Менә ОБЖдан күрсәткечләр бер Абударова булды, югыйсә анда команда белән күпме ОБЖдан укучылар бардылар. Һәм менә бу татар теле рус мәктәпләрендә, татар әдәбияты рус мәктәпләрендә, моны инде үзебезгә өйрәнәсе бар иң көннән укучы. Менә ул Эдуард Абелянович белән дә сөйләшәбез бит инде. Ул әйтә, тегендә кабул итмиләр, татар фамилиясе булган өчен дә аның кызы мәсәлән катнашты Галиева Анетта. Но нишләптер мөселман лицееннан Ибрагимов, мин исемен оныттым, һа, Ибрагимов катнашты бит инде безнең. Югыйсә ул да татар фамилиясе белән инде. Ә безнекеләрне анда инде бик подпускать итмиләр. Безнең монда кем Эдуард синеке дә катнаша алмый. Кадетлар. Юк, кадетлар анда кертмиләр, кадетларның үзләренең аерым олимпиадасы бар. Чакыру да кермәгән дә, безнең кадет дополнительно Эшләп бетерик, әйдә. Нәрсәләрдер, без аңламадым. Буенча без быелга куйган бурычны почти үтәп чыктык дисәк тә була. Молодцы, рәхмәт барыгызга да. Сезнең хезмәт җимеше, болай гына әйтсәк, безнең башка районнардан аермалы буларак тәмен татыдык. Аның белән яшәүче безнең укытучыларыбыз бар, директорларыбыз бар, кешеләребез бар. Шулай булгач ул ни? Алдагы елларда да булачак инде. Но аның өчен менә башка елдан аермалы буларак гимназия шулай итәм диде инде, туктамаска инде. Олимпиада бетте дип, кая төшеп, сүнәлмәскә, атнага хотя бер мәртәбә барырга инде аны киләсе ел өчен. Җәй көне дә шуны туктатмаска. Ул чагында җиңел була, укыту, укыту, укыту процессына зыян килми, баланың системалыгы югалмый бу. Менә анысы миңа Раниза тәкъдим итсәгез иде. Как бурыч, башка елдан аермалы буларак. Мин Венера эшләйм дигән аны, Венерага мин аны әйттем, гимназияне шулай итмәскә. Районныкында менә шуны алып бар. Хат атнага бер булсын. Туктатмасагыз, сборная команда билгеле бит бүгенге көндә. Ара дуслык эшләй ул. Җәйгә профильле сменалар була безнең. Алабуга эшләй ул. Университетның бар лагерьлары аңа ияртеп була. Менә шуны алып каралсагыз, Наз абыйны нигә инде, директорлар сезгә. Ул общерайонный итмәскә мөмкин, директор үзе унике әйтеп, үзе берничә баласын йөртсә, киләсе елга ул нәтиҗә бирәчәк ул балаларга. Менә шуны эшләргә иде.